традиции чтем тех времен. Целый век они были примером. Верьте в нас, мы не подведем! День пения, ведь ты не просто дата. Ты праздник детства, праздник доброты. В подарок принесли тебе, ребята, сегодня свои песни и стихи. Мына музейларны күргәч, андагы таныш фамилиялар, башкалар фотога төшкәч, бөтенләй икенче кеше булып китәсең, көч ергезиясың, балаларга рәхмәт, укытучыларга рәхмәт, бүгенге шушы безнең зур тамашаны, шушы концертны әзерләгәннәр өчен рәхмәт сезгә булдырдыгыз.